һәм инде шушы Сабантуй сәхнәсенә автор башкаручы, күп тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчы, Сабантуй кунагы Таһир Асылгәрәйне чакырабыз. Каршыгыз сәхнәдә Таһир Асылгәрәй. Хаманда сине яратам, хаманда көтәм кишен. Үпкәләми язмышка мин яшим. Тормышта син булмасаң, аңлар идем мин ничек. Инде үтәр ялгышлар дип яшим. Синең сөюең үтеп китте, хәзер калдым ялгызым. Нигә бәхетсез мине иттең сөеп? Синең сөюең үтеп китте, кайда безнең ялгышу? Нигә бәхетне алып киттең сөеп? Инде сине көтмеймен, тынычланды йөрәгем. Син кабызган учактан җылы юк. Сине гаеп итмимен, синдә түгел теләгем. Кабат хата ясарга хакым юк. Синең сөюең үтеп китте, хәзер калдым ялгызым. Нигә бәхетсез мине иттең сөеп? Синең сөюең үтеп китте, кайда безнең ялгышу? Нигә бәхетне алып киттең сөеп? Синең сөюең үтеп китте, хәзер калдым ялгызым. Нигә бәхетсез мине иттең сөеп? Синең сөюең үтеп китте, кайда безнең ялгышу? Нигә бәхетне алып киттең сөеп?